Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина. Бүгенге көннең төп темалары. 5 бала, берсе инвалид. Не өчен суд приставлары күп балалы гаиләне фатирларыннан чыгара? Ничектә булса акчаларны кайтарырга? Юридик затлар арбитраж судына мөрәҗәгать итә башлады. Финанс ярдәме булырмы? Шаллы хоккей клубы спортчылары плей-офф уеннары алдыннан шәһәр мэры белән очрашты. Биші бәлек булмаган бола тәрбияләнүче гаиләне фатирдан куалар. Раковлар үзләренең квадрат метрлар өчен инде 6 ел көрәшә. Бу вакыт эчендә 80 тапкыр суд булган, төрле инстанцияләрдән документлары берничә томга җыелган. Бүген торак майданын бушатуларын теләп итеп приставлар килде. Ни өчен күп балалы гаилә фатирны бушатырга тиеш, торакны саклап калу буламы? Гүзәл Шахапова ачыклады. Мәктәпкә җыеныр урынына балалар әниләренә киемнәрне җыярга булыша. Иртәнге 8-дә фатирга суд приставлары килде. Документлар буенча фатир икенче кеше исемендә, ул аны сатулардан алган, әмма әле дә бирегә күченә алмый. Предлагаем добровольно освободить квартиру на основании судебного решения 2014 года, от 15 года, 14 мая 15 года. Устранить препятствия в пользовании квартиры. Раковлар фатирны 10 ел элек сатып алган, икътисади кризис аркасында ипотеканы түләүдә кыенлыклар туган. Гаилә башлыгы әйтүенчә, ай сайын әзрәк сумма булса да түләп барганнар. Банк таләбе буенча суд милеккә арест салган, фатирны арткы даты белән сатуга куйганнар. Он является обыкновенным, будем говорить простым языком, перекупом, а там риэлтором, да, у которого свое агентство, который говорит, что он приобрел это жилье единственное для себя, хотя у него 27 квартир. И сама продажа этой квартиры, да, через, значит, торги и вообще все действия судебных приставов, да, и, значит, у нас есть оплата, факты, доказательства, ничего не работает. Мы усматриваем в этом и коррупционные действия, значит, и усматриваем в этом множество нарушений, да? Башкарма комитет күп балалы гаиләгә вакытлыча торак биргән. Ул 7-25 адресы буенча урнашкан. Яңа фатирның мәйданы 7 квадрат метрга кимрәк. Элек бинада яшүсмерләр клубы булган. Инде күченергә генә җыенганда гаилә бирдә яшәп булмый дигән карарга килгән. Күченүне 13 мартка кадәр кичектерүне сорап гариза язганнар. Там щели вот такие в окнах, батареи эти, как конвекторы, вот эти старые гармошки, да, они не греют. На полах плесень по периметру. То есть там, ну, реально, там ни сантехники, ничего, вот, все нужно делать. То есть вот, и, конечно, дети находятся в стрессе. И я нахожусь в стрессе, сейчас тоже все в коробках. Гаиләдә инвалид бала да тәрбияләнә, шуңа күрә 2 бүлмәле фатирда махсус тотыну җайланмалары ясаганнар. Ә башкарма комитет тәкъдим иткән фатирда инвалид арбасы белән хәрәкәт итеп булмый, диләр Раковлар. Часть поручней у нас была на мебели, для того, чтобы ребенок ходил, которую мы сейчас разобрали. Соответственно, передвижение его происходило, значит, здесь вот держать за мебель. Иртәгә Раковлар гаиләсенә кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурскаяның ярдәмчеләре килә. Белгечләрнең берсе 7-нче комплекстагы фатирны бәяләячәк, ә икенчесе бөтен документларны яңадан күтәрәчәк. Әгәр суд карары Раковлар файдасына булмаса, алар фатирны калдырып китәргә тиеш булачак. Бу хакта суд приставы калдырган кәгазьдә язылган. Приставлар аңлатма бирүдән баш тартты, әмма сөйләшү барышында бу беренче очрак түгел. Күп балалы гаиләнең урамда калган вакытлары да бар иде дип белдерделәр. Гүзәл Шахапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. ЗАГСта соңгы 2 ай эчендә чалуда туучылар саны кискен кимеде дип хәбәр иттеләр. Бу сан буенча ул 18%-ка кимегән. Әлеге вазгыять 90-нчы еллар шаукымы белән ди белгечләр. Узган ел башында дөньяга 1300 бала килгән булса, бу ел 250-гә азрак. ЗАГС хезмәткәрләре исә моны хәзер 90-нчы елда туучылар гаилә кыра башлады дип аңлатты. Ә ул елларда кризис булу сәбәпле балаларда аз туган. Димәк, хәзердә туучылар саны кимиячәк. Татфонбанк клиентлары акчаларын кайтарыр өчен арбитраж судка мөрәҗәгать итә башладылар. Юридик затлар соңгы көнгә кадәр банкны сауыктырга ышанды. Бүген алар тагын бер тапкыр сәүдә сәнәгать палатасында очрашты. Биредә шәһәр мэры Наил Мәхдиев, республиканың бизнес-омбудсмены Тимур Нугманов та катнашты. Акчаларын кайтару мөмкинлеге булсын өчен эшмәкәрләргә беренче чиратта нәрсә эшләргә кирәк? Безнең сюжетта. Бүгенге очрашуның төп соравы акчаларны кайтару, күбесен салым инспекциясына һәм пенсия фондына күчерелгән финанслар борчы. Бер эшмәкәрнең 24 миллион сум акчасы һавада асылынып калган, акчалата керем алмаган, әмма салым инспекциясына хисап тотарга кирәк. Деньги поступили от покупателей, и мы вынуждены были показать, что эти деньги к нам не поступали, и НДС у нас вышел порядка 3 миллионов. И вот сейчас 24 миллиона у нас долгов перед покупателями, плюс еще и НДС нас налоговый просит.
Бизнесмен bir yıl kanikul бирүләрен сорады, әмма җавап әлегә әзер түгел. Берәүләр Крым статьясын чыгымнарга күчерергә тәкъдим итте. Бу очракта салымны азрак түлисе булыр иде. Бизнес-омбудсмен эшмәкәрләргә салым инспекциясына һәм пенсия фондына җибәрелгән түләүләрдән кала барлык җибәрелгән финанс агымын яңадан кайтарырга тәкъдим итте. Моның өчен зыян күргән эшмәкәрләр исемлегенә кертелергә кирәк. Надо обращаться, заявляться, потому что если в случае с страховыми случаями люди автоматом туда попадали, то в случае с заявлением в реестр это не автоматическая процедура, здесь нужно определенные действия совершить. Гариза формасын Сәүдә сәнәгать палатасыннан алырга мөмкин. Хәзер республикада бердәм документлар пакеты әзерләнә. Әлегә юридик затлар арасында ажиотаж юк. Вакытлыча идарәче билгеләнгәч, аларның документлар җыярга аз дигәндә 2 ай вакытлары булачак. Ә менә кертемнәрен ТФБ финанс оешмасына күчергән физик затлар прокуратура тарафыннан яклау тапты. Бүгін 2 шәһәрдәшебез гариза язган. Республиканың баш прокуроры кушуы буенча прокуратурада документлар җыярга да ярдәм итәчәкләр. Если суд признает, банковский склад уже в агентство по страхованию вкладов может точно так же прийти и получить страховое возмещение. Бизнес вәкилләре муниципалитеттан да ярдәм сорады. Берәүләр хезмәт күрсәтүдә өстенлекләргә өметләнсә, икенчеләре бушлай җир кишәрлекләренә каршы түгел. К сожалению, инструментов у местных органов власти не так много. Ситуация, она в целом серьезная и не муниципального уровня, но в данном случае мы тоже ищем на своем уровне. Определенный уровень у каждой власти есть. Сәүдә сәнәгать палатасында штаб үз эшен дәвам итә. Салым инспекциясында зыян күрүчеләргә ярдәм итәр өчен махсус комиссия эшли. Аның номеры экраннарда. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чалудагы һаваны циолит белән чистартырга телиләр. Әлеге таш начар исләрне үзенә йотарга сәләтле. Циолитны сәнәгать объектларына җитештерүче предприятиеләрдә көнкүрештә кулланырга мөмкин. Бүген әлеге ташны җитештерүче оешма мэрияда очрашу уздырды. Циолитны Себер, Байкал аръягы һәм ерак көнчыгышта җитештерү өлкәсендә кулланалар. Татарстанда әле ул популярлашмаган. Циолит Поволжье оешмасы вәкилләре белдерүенчә, әлеге сорбент теләсә нинди җитештерүләрдә начар исләрне йотарга сәләтле. Но мы сами знаем, что в любой, скажем, птицефабрик, птичий помет, выделение аммиака, большое количество содержания аммиака. Вот эту аммонийную группу, он ее захватывает и не отдает. Даже не то, что смешивать с пометом или что-то, а даже если будут короба установлены где-то с циолитом, подготовлены определенным образом, значит, запах будет удаляться. Узган җәйдә Чаллыда таралган начар исне дә әлеге таш шәһәр территориясенә кертмәс иде. Наил Мәхдиев белдерүенчә, ул хуҗалыгында гына түгел, җитештерү объектларында да һавага начар ис тарала. Время от времени появляются запахи. Мы не можем сказать, что это именно запахи камского бекона. Ну, каждый говорит, нет, это не мой. Вот, друзья, коллеги, на самом деле, как откуда запах появляется, говорит, нет, это не мой. Это, наверное, вот у соседа, у меня запах не такой. У меня запах лучше, или у меня вообще запаха нету. Поэтому начинаешь искать, чей же все-таки запах. Но все это мы испытываем на себе, еще раз говорю. Все же мы в этом городе, и я его чувствую, и вы чувствуете. Наил Мәхдиев циолитны куллану мәсьәләсен өйрәнүне оешма җитәкчеләренә йөкләде. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, яңалыклар. Хәзер үй шартларында кондитер эшләнмәләре ясаучыларны Роспотребнадзор һәм эчке эшләр органнары тикшерәчәк. Казанда мондый тикшерүләр инде башланган, тиздән Чаллы кондитерларына да чират җитәчәк. Сүз үзләре ясаган тәм-томнарны интернет аша сатучылар турында бара. Аларның аккаунтлары заказга торт дип йөртелә. Башкалада һәвәскәр кондитерларның сыйфатсыз товарларына шикаятләр килә башлаган инде. Интернетта хәзер десертлар сатадырган йөзләгән сайт бар. Өйдә эшләүче кондитерлар туйларга, туган көннәр башка бәйрәмнәргә тортлар, пирожныйлар тәкъдим итә. Җаның кайчан нинди интеле җәһәт кенә эшләп тә бирәләр. Тик ул ничек, нинди шартларда ясала икән? Фатир бит махсуслаштырылган цех түгел. Любое производство должно... Һәрбер җитештерү рәсми теркәлергә тиеш. Бинаның санитар паспорты, кондитерларның медицина кенәгәләре булу шарт. Санэпидстанция, янгын хезмәтләренең рөхсәте кирәк. Продукциянең яраклылык сертификаты булуы да зарур. Нигездә тортларны акча эшләү максаты белән өйдә утыручы хатын-кызлар ясый. Матур килеп чыга сүз дә юк. Әмма рецептура һәм әзерләү нормалары үтәлми. Республика кулланучылар күзәтчелегенә сатып алучылардан берничә шикаят булган. Шуңа күрә идарә тикшерү үткәргән. Очраклы рәвештә 4 производствоны сайлап алганнар. Шуларның икесе тикшерүне уза алмаган. Беренче адрес буенча барып контроль сатып алу үткәрдек һәм микробиологик күрсәткечләрне карадык. Аларның кайберләрендә эчәк таякчыклары төркеменә караган бактерияларның гигиена нормативыннан күбрәк булуы ачыкланды.
Бу кондитерлар кулланучылар күзәтчелеге идарәсенә сөйләшүгә чакырылган. Әлегә сыйфатсыз ризык хуҗаларына штраф салмаганнар. Гәрчә моның өчен алар 1 000 сумнан 30 000 сумга кадәр акчадан коры кала ала иде. Тиздән өйдә пешерүчеләрне Татарстанның бөтен шәһәрләрендә дә тикшерә башлаячаклар. Роспотребнадзор интернеттан десерт сатып алмаска киңәш итә. Алган чиракта кондитерның медицина кенәгәсен һәм товар сертификатын таләп итәргә кирәк. Римма Әхмәтова, Ксения Антонова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Югары лигага уеннар башланырга 2 көн вакыт калып бара. Сигезгә төшерәм. Чаллы хоккей клубы 5-нче урыннан плей-оффка күтәрелде. Айдар Мусакаев командасының көндәше көчле. Тамбов хоккей клубы узган елның югары лигасы җиңүчесе. Бүген Чаллы хоккейчыларының генераль тренировкаларында безнең хәбәрчеләребез дә булып кайтты. Тренировка вакытында профессиональ хоккейчыларны бәйләнгән башлыклардан һәм спорт костюмыннан сирәк күрергә мөмкин. Айдар Мусакаев белдерүенчә, уенга әзерлек тулы көченә бара. Тамбов командасы белән шәһәрдәшләр 4 тапкыр очрашты. Нәтиҗәләр буенча 2 команданың да 2шәр җиңү. Шуңа күрә хәзер төп максат көндәшләргә караганда күбрәк алга кертү. Забить-то мы забьем, но акцент в Тамбове, по крайней мере, на оборону. Там очень быстрая такая команда, настырная, хорошо идут на пятак. Хорошо борются на пятаке, добивание, подставление, там такие вот моменты, микро, эти эпизоды выдавливают, до конца продавливают. Вот на это будем акцентировать ребят, чтобы строго сыграли в обороне. Чаллы хоккейчылары югары лигада 1-нче тапкыр көчләрен сынады. Сезон башланыр алдыннан плей-оффка гына булса да чыгарга дип уйлаганнар. 5-нче урынга чыгу зур уңыш. Первая задача – пройти Тамбов. В том состоянии, в котором сейчас команда находится, на самом деле ей можно ставить любые задачи. И вам по плечу все. Айдар Мусакаев иң беренче кунакта җиңәргә кирәк әле ди, аннан күз күрерде. Плей-офф уеннары алдыннан егетләргә көч бирергә Наил Мәгдиев та килде. Хәзер командага финанс мәсьәләләрендә шишәргә кирәк әле. Мэр бу проблема хәл ителәчәк дип вәгъдә итте. Да, обращаемся к бизнесу. Да, пытаемся разговаривать на одном языке. Пытаемся заложить в голову тех людей, которые занимаются бизнесом, что бизнес не только ради бизнеса, что нужна еще команда хоккейная. Вот так по сусекам и наскребаем. Очрашу азагында Наил Мәгдиев зур уңышлар, нәтиҗәгә карамастан җәрәхәтләрсез кайтуларын теләде. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бу сүзгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән саубуллашам. Исән-мин булыгыз.